Российское актуальное. Акча кирәк, акча җитми, кайдан акча табарга? Бурычларны таратырга, кредитларны ябарга. Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нишләп кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Утка, суга, газ, һавага, фатир өчен түләргә. Үләм дисәң үләрсең дә, акчаң җитмәс күмәргә. Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Эшләп кенә байып булмый, нишләп карыйсы икән? Акча тамызмаслармы дип кемгә ярыйсы икән? Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Ла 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 ла. Кемгә нәрсә бирәсе дә, кемгә нәрсә сатасы, кемгә нәрсәңне күрсәтеп, кем янына ятасы. Астагфируллах. Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Акча кирәк, акча кем чыгарган сүздер ул? Нигә кемдәдер дыхыда, нигә бездә әздер ул? Акчагыз күп булсын.